Жерлерде yaşayanların barısının turmuşu, yaşayışı şuşu özümüzün kucalık bilen beylengen. Bugünkü günde bizning kucalık jillerinde halk naşar yaşayıp etip bulmayın. Tırışkan işleyen kişiye bar mümkünlükler de var. Bu bizning kucalıkның ekonomikasında da çakıla. Hizmet hakların oynatan oyga berip barabız. Jillikte yaşayışçılar için müracaat etişçilerge tillik asırau için yeterli ko'lamda ikmek pişen salam berabız. İşçilerge hem pensionerlarga kerek vaqtda bir tür yordam ko'rsatirga tirishamiz. Xo'jalikda 1310 gektar poy yerlari arendalay bizning xo'jalik. Buning uchun 1.164.000 so'm ko'lamida to'lov boshqarildi. Bu bir poyga 3200 so'm yoki 1 gektarga 888 so'm tashkil etadi. Акча киремине бит карамыйбыз инде аны, чөнки аның бәяләре төрлечә була. Менә шушы чагыштыру бәяләре без 3% әйбәтрәк эшләгәнбез. Һәм икенче сан, менә 1 сум продукция җитештерү өчен без 18 елда 95 тиен чыгым чыгарганбыз. Менә 19 елда 88 тиен. Менә шушыннан без инде хәзер әйтәләр бит инде ресурсларны, энергияларны саклау, аларны әйбәт итеп тоту дип. Без барыбер 19 елда әйбәтрәк эшләгәнбез. Менә шушы безнең инде алган идек 18-нче, 19-нче, 20-нче еллар өчен алабыз без хезмәт килешүе. Менә шу хезмәт килешү нигезендә 19 елда 12.000 минималь хезмәт хакы белән эшлибез дип алган идек. Быел менә ул 1 январдан керә 14.000 минималь. Менә шушы гына үзгәреш булачак. Безнең хезмәт хакы тулысынча айга бүтән истәмәләре белән кеше инде 1 ай буе эшли икән, аның бүтән истәмәләре белән 14 меңнән сумдан ким булмаган хезмәт хакы түләргә тиешбез. Һәм шушылай итеп эшне уңлаштырырга тиеш булабыз. Безнең Шишмә хуҗалыгында әйтеп үтелгәнчә 100 кеше эшли, аның 31 хатын-кыз, 69 ирләр. Терлекчелектә 44 кеше, игенчелектә 48 кеше һәм ярдәмче тармакта 8 кеше эшли. Менә шушы 100 кеше безнең ел дәвамында 28872 көн эшкә катнашкан. Һәм бу инде безнең бер эшче 289 көн эшләгән дигән сүз. Күрсәткечләренә тукталып үтәм. Безнең узган ел 2 миллиард 900 миллион акча кереме белән төгәлләдек елны. Бу узган елга караганда 5% тәшкил итте. Узган ел безнең 2 миллиард 664 миллион акча кереме иде 18 елда була. Аннары безнең кыска среднемесячный заработная плата бит инде. Кызның уртача айлык хезмәт хакы монда инде безнең район буенча ул 24500 булып тора. Ул 12% тәшкил итә узган елга карата, но инде гәшә сезнең хуҗалыкта бик яхшы гына эш күрсәткечләрегез бар. Шулай ук инде зарплаталарда бик югары, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушындый эшләр оештырып, мондый күрсәткечләрдән, район күрсәткеченнән югары булып барганыгыз өчен. Анда булып калды хуҗалыкларда 9762 һәм бозау алу бит инде тоже район күрсәткече булып тора. Безнең авыл хуҗалыгына бик кызыклы тармак 13704 баш бозау алынды. Бу узган елга караганда 48 башка күбрәк. Гәрчә ул хуҗалыклардан 42 башка кимрәк булса да. Монда Шишмә хуҗалыгының минуслары юк дип әйтәсе килә. Командагызга, теләчлек тармагында эшләгән җегетләргә, кызларга моның өчен бик зур рәхмәт әйтәм. Сөт җитештерү 79 мең сөт безнең җитештерелде. Инде икмәк 179 мең булды безнең кукуруз белән бергә. 112 мең аның кукуруз булса, 167 мең головка зерновой культуралар булып тора. Эшләйсе бар. Инде сезнең хуҗалык белән дә, менә сезнең җегетләр белән дә җәйге айларда алган сөтләрне, җәйге иләдә тоткан уровеньнарны иң югары, бүгенге көнне чыккан иң югары уровеньга чыккан показательләрне төшермәенчә саклап тотарга инде. Сезнең хуҗалыкка килгәндә теләчлек тармагында инде ул бик күп эшләр эшләгәннәр. Рафик Багидович, сезгә бик зур рәхмәт. Илназ Ахметов командасы бит инде теләчлектә бик зур рәхмәт сезгә, җегетләр һәм кызлар.
бик яхшы эшләр эшләнелә. Инде әле күптән түгел генә сезнең хуҗалыкта бит инде менә кышка әзерлекне карап чыктык. Уңай тәэсир туып кайтып киттек. Ул хуҗалыкка килгән вакытта менә күз алдыңа китереп анализлап киләсең бит инде хуҗалыкны. Күптән түгел генә менә суык су хуҗалыгында булдым. Диде ачык җыелышында булдык. Андагы вакытта аларда әле һаман 90-нчы еллар зарплата бирелмәенчә хуҗалыкны аларда на выживание бара. Ә сездә инде Аллага шөкер, җитәкәдәр чәчәк ату дип әйтсәң дә була моны 4000 гектар җире булган хуҗалыкка 10 тонна сөт җитештерү. Ул бик зур күрсәткеч. Моның өчен мин сезгә аеруча зур рәхмәт әйтәсем килә. Инде бүгенге көндә дә туктап тормыйсыз, молодцы. Яңа гына әле АКМ миксер алып кайттыгыз, АКМ миксер алып кайттыгыз. Инде махсус программа куеп, Илназ сезнең белән берлектә инде бусы рационнарны тикшерә торган шул программаларны куеп кертеп җибәрсәгез, ул сезнең өчен тагын да кулай, тагын да җайлырак әйбер булыр иде. Инде терлек торагын тапшырдыгыз бит инде, соң турында бара. Булары да безнең бик үрнәк алга куелып эшли торган ни булып тора, корабник булып тора. Безгә аның Рафаэльевич сыерларына дөрес итеп әйтмәйләр нигәдер бит. Алар гына өйрәнмәгән булып чыккан. Алар гына аның нигәдер ята торган җиргә түгел, башка җиргә барып яталар. Ансыгынан ашылмай инде. Сыерлар гына икенче төрле булган. Күрсәткечләрегез терлешлектә бик нык яхшы.